Xayrlı sağatda, hürmetli dostlar, öfü vaqtı 19 saat, demek ki öfü uttara tapşırın tыңлайығыз hem қарайығыз, біз her vaqta qasa тура эфирда эшләйбез. Тура эфир телефондары үзгәрешсез 295-92-72, öfü қалғаны коды 347, WhatsApp андары 237-37-40-24-24. Her vaqta qasa biz ışı kiski эфирдарды шунда ямлы hem матур итеп эшләргә тырышабыз, достар. Hem әлбиттә йырлы моңгала biz бай булган халык буларак, biz инде музыкантларга her vaqta qasa ışı студиялы Ямләргә бик шатбыз, һәм бүген бездә кунакта музыкант Ришат Рахимов, ул да булһа мультиинструменталист. Һине ысын күгелән ошо студияла күрүемә бик шатмын, чөнки без һинең менән гомумән әйткәндә 2000 елларның башынан бирле бер-беребезне беләбез һәм нинде һин тырыш саксофонда уйныйһың бит инде, тагыла нинде инструментларда уйныйһың? Думбра, гитарала, бас-гитарала, һәм төрле пианинола, ана фортепиано. Ошонда фортепиано, пианино, фортепиано, ошонда тора менә диджеридул, төрле халыктардын инструменттарында тагын уйнайм. Бул нинде халыктын инструменты? Бул Австралиянын халык инструменты. Ул инструменттин исеме диджериду дип атала. Ул аборигендар уның менән үзенең шаманский ритуалдарын эшләгән. Борынгы замандан иң борынгы духовой инструмент дип әйтергә була. Беләһегезме, мин мәсәлән тотып карагым килә, бу инструментты мөмкин булайбы? Буны нисек хугып итәһеңме? Әллә Юк, өрергә кирәк. Хугып та була. Өрергә кайтырһың өрәһең булам. Менә бөтенләй аңламыйм. Сакна күрһәт әле нисек өрәһең. Бұл тубаға ұқшаған, не? Таушы тубаға ұқшаған. Лекен бұнда қыдығырақ обертоновы тауыштарыла сығарыла. Мұна шылай. Мұна. Өйде ойнай. Yok, мен уйнай алмасмындыр ул дип Чөнки мин һине һәр вакытта гыса тынлы инструменттар менән күргәнем булды. Шул һин рәхәтләнеп торып саксофонда уйнайсың. Был саксофонда нишләп һин шул саксофонда һайланың? Мәсәлән, күпселек рәвештә егетләр я музыкаль мәктәпкә баргалар, курайды һайлайлар, я баянды, тагыла инде шул ярар булһын торбаны һайлайлар бит инде. Ә һинең саксофон нишләп? Мин үҙем һайламаным да. Ғәзел Мөхәммәтов исемендәге музыкаль гимназияга уҡырға ингәндә, унда просто экзамендарда миңә ҡаранылар да, унда нисек минең ниндәй инструментҡа тура киләдер, минең Был ауыз ҡулышлығын ҡаранылар. Ул тештәрҙе ҡарай, шунда вис ауылды ҡарайҙар да, әйттеләр, һин саксофонда уйнайым мин. Ярай, тинем дә. Ул ваҡытта саксофон нимәк икән беләйнең, юҡмы? Беләйнем, күргәне бар ине. Демәк, һин яйлап шул инструментка гашык булдың инде. Мин нык гашык булдым. Чөнки саксофонды бөтәһе лә ярата. Тагыла, мин беләүемсә, был саксофон аркаһында был Ғәзел Мөхәммәтов гимназияны тамамлап, һин тагыла тынлы оркестрда ла эшләп йөрдең бит. Дөрес, мин Мәскәүдә хәрби дирижерга укып сыктым һәм мине эшкә ебәрделәр Оренбург ҡалаһында. Димәк, укып бөтәһең дә ебәрәләр Оренбургка инде. Оренбургда мин етәксе булдым, 20 кешелек оркестрга һәм 22 яшемдә. Мәсәлән, хәрби погондарың буенча нисек булдың? Мин лейтенант булдым. Лейтенант, димәк, хәрби оркестрды идара иткән кеше булды. Оҙаҡ йылдар эшләнең? 2 ел эшләнем, 5 ел эшләргә тиешенем, но мин икенсе яҡҡа китергә булдым. Димәк, үҙеңдең ижад юлың менән, гомумән әйткәндә, музыкант шундай азат булырға тейеш бит инде бөтәһенән дә. Һәм марштар уйнау гына түгел, менә мәсәлән, шулык лирик йырҙар, яиһә шулык менә хәҙерге ваҡыттағы йырҙарҙы ла башҡарырға килә бит инде. Димәк, шул хәрбине эштә ҡалдырып, һин үҙең артабанда үҫешергә булдың инде.
Әйе, шулай. Мин иң башта Рөстәм Гизатуллинның лейблында эшләп йөренем. Зәйндин дигән артист менән эшләнем. Адак үз юлыма сыгырга булдым. Дөресен әйткәндә, безнең шундай бер видео тасма бар. Без бит инде һине беләбез бит инде саксофонист буларак. Без бер видео тасма табып алдык. Монда инде Ришат саксофонда уйнай. Мөмкин булса, әйдәгез без шуны карап үтәйек. Һәм кирәкле Нимә тапкан хәгыд икән. Әйдә караек. Шулай дип, хөрмәтле достар, без инде туры эфирда эшләйбез. 293-92-72 ФКЛ года өсүдә 47, WhatsApp андары 237-840-24-24. Бүген бездә кунакта Ришат Рахимов, музыкант, без әле шундай нисә ел үтте бу клипта. Бұл клипті мен 10 ел элек төшердем. Бұл менің иң беренче клиптер ул. Хәзер бигрәк кызык мәлдә. Белсенки, без бит инде һине беренчесен әйтеп торабыз. Саксофонда уйнаган егет буларак беләбез һәм кызганычка каршы бүген юк, әмма ләкин без икенче инструментларда күрергә бик шатбыз. Хорагым килә. Бұл қайда, нинде қалада төшерелде? Бұл Мәскәүдә укыганда төшергән клип. 10 ел элек. Нинде хистәр менән төшердең бұл клипта? Ой, не икенче ел укыганда, уже икенче курста укыганда, хагыш инде ул өйдә хагынган хакта, сакта әсәймә көндә шылтыратам бит инде хагынып, әсәйемнең туган көнне шундай матур итеп клип төшерергә булдым.
һәм әсәйемә багышландым инде. Ну, һағынып. Әлбәттә, бик шәп булгандыр инде бит. Ая. Шайт достар, без инде тура эфирдә эшләйбез. Йоклап утырмайбыз, кемдер телевизор карап утыра. Телефон хандары һәм менә экранда ябылган. Менә күрәгез, WhatsApp та бар, телефон хандары бар, шуга шылтыратыгыз, языгыз. Без инде һәр бөтә булган хәбәрдәрегезне һәм инде сәлам котладарыгызла без тура эфирдә көтәбез. Бүген бездә Ришат Рахимов кунакта. Ришат, без ханап үттек бит инде эфир башында. Саксофондан тыш син тагыла эшләйһең эшләйһең түгел инде, уйнай беләһең икенче инструменттарда ла. Тагыла иң яраткан инструменттарыңның бере саксофондан тыш иң беренче нимә булып тора? Ул гитара ул. Гитара. Чөнки гитара минең иң бәләкәй вакыттардан, сактардан һәм гитарала кызлар ярата инде уйнаганда, йырлаганда, шуннан киткәндер инде минең композитор буларак шөгыльләнү. Шуңа гитара дип әйтәм, шулай. Гитара. Тагыла бит инде һәр вакытта күп силек безнең музыкантлар уйнай белә фортепианола. Әйе. Фортепианола һин беләһең, мин бу Әйе, хакта беләм. фортепиано уйнайм, әйе. Тагыла музыкант кына буларак түгел, без сине тагыла беләбез музыканы үзең иҗат иткән кеше буларак. Бу иҗат беренче һинең иҗат емешең булып нимә булды? Так. Уны исләмәйм дә инде уже. Нимә эшләгән икән? Ну, До, ре, ми, до, ре, до. Был инде бердә кемдер Газель Мөхәммәд Тауфи алар аңлар дип уйлыйм. фортепианола беренче ятлаган көй, ул оның бумер дигән көй булган. Чөнки унда әле 5 нота гына тадам тада тарадарадарадарам. Әгәр дә әйләндерһәк, ля, до, ля, ре, до, ре, ми. Әйе, дөрес. Шул булган. Менә үзең менә иҗат иткән, димәк, хинеке буларак ниндәй йыр сыгарның? Институтта укыганда безнең композиция курсы булган. Һәм унда, ну, дәрес өйгә эш булган. Йыр язырга, марш язырга. Мин язгайным иң беренче йырым минең ул «Помни его глаза» дип русча әйткәнчә атала. Һәм ул йырды мин курсовой работа эшләп экзаменда башкардым инде. Димәк, курс эше булып, һинең беренче иҗат иткән йырың Әйе, булып беренче торды. иҗаткан йыр булды. Был нисек баһаланды? Нисек инде миңа 5 куйдылар шикелле. 5 куйдылар да. Но унда без хәрби дирижерга укып сыккан вакытта без унда һинең икенче төрле нәмәләр белән шөгыльләнү ул уларга кызык ул. Чөнки әз дирижерлар үзләре музыка яза. Ул композиция курсы бар ул, но барыбер теге, ну, Әмма ләкин күптәр аны якын итеп кабул итмәй, шуңа булышмый инде. Дөрес шулай. Һалмагы Ришат Рахимовтың иҗади охшай, һарау шундай бар. Хагынам йырын кемгә багышлап йырла икән дип иткергәндер. Был йыр сыктымы, сыкманым? Был йыр минең хәзер был аднала сыккан альбомымда сыга. Урын ала инде. Әйе, урын ала. Вот, хагынам дигән йырды кемгә багышлайм икән? Юк, әйтмәйм мин. Чөнки сер булып калды. әйе, сер булып калган, әйтәм, Рия бер-ике икенче үсегер дип. Ондай моменттар да булырга мөмкин. Шуңа әгәр дә эс тойгың бар икән, был тойгыларды беренчек тә күрәтергә музыкантларга ярамайдыр. Тагыла, менә әйтеп үттең бит инде һин, альбомым сыга тинең бит инде. Димәк, бу ала безнең яңа альбом күрә. Әйе, бул аднала минең яңа альбом сыга, онда 10 йыр була. Онда руссала йырдар бар, онда инструментал композициялар да бар һәм башкортча йырдар. Димәк, музыкант кына түгел, йырсы буларак та бу альбомда һин үзеңне күрһәтәң. Әйе, дөрес. Бул альбомның исеме кызык кына килеп сыккан. Мин унда бер фикер менән, бер уй менән эшләгәнем, ләкин площадкалар улай уйламаны. Чөнки минең менән нитмәне. Әйтеп үтәйек, майдансыктар, был майдансыктар электрон майдансыктар дип атала. Һәм төрле әгәр дә был йырды тыңлагыгыз килә икән, шул ук бәйләнештә селтәрендә булганмы, шул ук Алисаны кыскартып Рахимовты куйгыз әле тиһәң йырлаган өчен, был майдансыктарга урынлаштырыр өчен төрле исемдәр һорайдар бит инде. Исемдәр һорайдар, дөрес. Һәм альбомның исеме хәзер
ябай гына атала Ришат Рахимов дип. Бана, Әйе. бізге шылтырату бар тейдер, қабыл етейік. Хайырлы кесі тура эфирда, хаумағыз. Абонент сейчас не может принять ваш звонок. Добрый вечер. Ага, сейчас не может принять. Адам наш звонок. шылтыратыр я. Мотлақ рәвішті, біз көтәбіз. Бұны вақыт бар. Тағыла, біз әйтіп өттік бетінде ердар бойынса, әлбетті бұл ерді ұйлап сығар үшін, артабанда оны шул фікірді еткір үшін кім бұлышылық еті, кім ярдам еті, нендей хис тұйғылар ма ғұмман яшайын? Бұл ердар ядырға институтта оқығанда мен білейінім, но барыбір халықсан ердар ядырға. Мен Рүстем Гизатуллиндің лейблында болғанда, Рүстем Гизатуллин мені үйретті. Рүстем Ханифович. Рүстем Ханифович, біздің халық артист. Ол гений хитмейкер дейдер оны. Біз шылтырату ғына қабыл етейік. Добрый вечер, хайырлы кез. Хаумағыз. Здравствуйте. Я, к сожалению, не разговариваю на башкирском, но слышу вашу мелодию. Она мне так запала в сердце, и я хотела спросить такой вопрос. Откуда у вас такая любовь к музыке? Спасибо. Зор рахмат. Музыка менен шөгыльләнү миңа ул иң бала сактан килгәндер ул. Чөнки миңа ата-әсәем төрле музыкаль инструменттар алгайны. Миндә арфла булды, синтезатор да бәләкәй булды, инде дүңгүр-дүңгүрләр дә булды. Һәм шул вакыттан музыканы яратып, үзем йөрәгемдә хаклайм. Мына шундай хәбәр килгән, кайдан дәрт көз алып яшәй был малай дип язгандар. О, бұл қыдық қына вопрос. Һорау. Һәм неме әйтәйем инде? Спорт менән шөгыльләнү, мин бик йоганы яратам. Ришат йоганы яратам. Минең әсәем үзе йога инструкторы буларак, мин дә йога яратам. Ул Һорау бар. Йога менән ябыгырга буламы, юкмы дигән. йога менән ябыгырга була. Тимәк, һинең менән эфирдан һөйләшербез. Тагыла, әлбиттә ата-әсә булып торалырдыр инде түләйм, көз бирүсе. Бәлки мөхәббәттер. Бармы, юкмы? Мөхәббәтем юк шул. Ну, мөхәббәт табылыр дигән өметтәбез. Бу беренчелектә. Гоммән, дәрт көз алаһың кемдән? Кайдан? Ну, әйткәндәй, дәрт көз кемдән алам? Мин төрле артистларны карайм. Безнең эстрадаларда, Рәсәй эстрадаларда, без уларга карап, үзебезнең иҗатты эшләргә тиешбез. Чөнки уларның уже минең дусым, мәсәлән, минең дусым Зәйнидин Өфөлә 3 көн 3 концерт куйды аншлаг итеп. Шуга мин уга карайм да, ул минең дус буларак, мин ундан һорайм, нисек эшләргә, нисек шулай вот. Шуга улар минең өчен пример булып, мин вот шуга ынтылам инде. Димәк, эргәләгә булган кешеләр, һәм инде үзеңнең кемдер һинең үләвемсә, кемдер һиңа эталон булып тора, эталон да түгел инде шундай көз дәрт бирүсе кешегә карап инде һин көз алаһың инде. Дөрес. Шулай дип, достар, без инде тура эфирда эшләбез. 295-97-72, фекаларның коды 347, WhatsApp һандары 237-40-24-24. Безгә шылтыраттыгыз һәм инде үзегезнең хәбәрдарыгызны да языгыз. Без тура эфирда эшләбез. Сезне һәр вакытыгызда ишетергә бик шатбыз. Без инде атышына күз алып үткәндән соң кире әйләнеп кайтырбыз. Безнең каналда калыгыз. Апреля погода в Республике Башкортостан будет определяться областью повышенного давления. Ожидается ясная погода, ветер западный, умеренный, возможно небольшие геомагнитные возмущения. Температура воздуха ночью составит 0 плюс 2 градуса, днем будет плюс 10-12.
Надежные, перспективные, выгодные вклады от банка Уралсиб. Откройте вклад сейчас и получите ставку до 10% годовых. Уралсиб. Перспективы там, где вы. Мәжит Гафур исемендәге Башкорт Академия драма театры. 11 апрель. Премьера. Нәҗип Асанбаев «Кызыл Паша». Режиссеры Айрат Абушахманов. Наш пакет круче. Чем же? У нас быстрый интернет, мобильная связь и ТВ. И у нас. У нас классный видеосервис. И у нас. 5 видеосервисов. По цене обычного пакета. У Ростелекома все цифровые услуги и сразу 5 популярных видеосервисов в одном пакете. Давай дружить. Ростелеком. Технологии возможностей. 6-7 мая. Уфа-арена. Первенство России по ММА. Более 150 сильнейших спортсменов. Почетный гость. Президент Союза ММА России Федор Емельяненко. Подробная информация на сайте ММА РБ. Надежные, перспективные, выгодные вклады от банка Уралсиб. Откройте вклад сейчас и получите ставку до 10% годовых. Уралсиб. Перспективы там, где вы. Xayrli kez, hörmətli dostlar, Üfü vaqtı 19 saat 22 minut. Üfü vaqtı tapşırığını tыңлайық һәм қарайық. Біз әр вақытта қыса тура эфирда эшләйбез. Тура эфир телефондары үзгәрешсез һәм инде һеҙҙең экрандарда урынлаштырылған. 295-92-72, Üfü ҡалаһының коды 347, WhatsApp һандары 737-740-24-24. Яң ҡушылғандарға біз инде тағы берҙе сәлам тип әйтәбеҙ. Һәм бөгөн беҙҙә ҡунаҡта музыкант Ришат Рахимов. Ришат, біз һинең менән алдан клип та ҡарап үттек. Һинең ижад юлың башлануыңды ҡарап үттек инде. Һәм инде йырҙарың хаҡында ла беҙ һөйләшеп үттек бит инде. Йырҙар яҙа башланым. Һәм инде Аллаға шөкөр, мына быйылғы йылдың мына ошо аҙнаһында был йырҙар донъя күрәсәк дип әйттең бит инде. Был йырҙарға килгәндә 10 йыр була. Тимәк, альбомда. Һин элек шундай альбом менән сығарғаның булдымы йырҙар, юҡмы? Юҡ, ул минең вообще беренсе альбом була. Тимәк, үзең нисек уйлайһың? Был альбом нимәгә ҡоролған? Халыҡсан йырҙарға күберәкме? Әллә ғөмүмән әйткәндә, ниндәй ҙә булһа, беҙҙең эстрадабыҙҙың төп йүнәлешендәге булған йырҙар буламы? Был альбомға мин төрлө йырҙар нитергә булдым. Халырға булдым. Унда халыҡсан да көйҙәр бар. Унда бейеү торған көйҙәр бар. Унда бер йырҙың исеме «Яратам тик һине» бар. Ул вообще ретро стилендә эшләнгән йыр бар. Һәм саксофонда, һәм төрлө инструменттарда уйналған йырҙар бар. Композициялар инде. Композициялар. Бәлки, мөмкин булһа, біз был йырҙы тыңлап үтербеҙ. Тыңлайыҡ. Хәҙер әгәр ҙә беҙгә ошо моңды эфирға ҡуйһалар, беҙ инде тыңлап үтербеҙ. Әйҙә, рәхмәт.
вакыт яратып һагыныгыз, дуслар. Әйтергә кала, сөнки мин һине алдан музыкант буларак кына белә торган, менә хәзер инде ярысы буларак та беләм, Аллага шөкер. Мин үземнең дә шулай хорау барлыкка килде. Бу хагынам йыры кемгә багышланган икән дип. Әйтмәйм ти. Әйтмәйм, чөнки бұл йыр коронавирус вакытында миңа бүләк иткәннәре. Чөнки һәрбер кеше кемдерде югалткан, или эшен югалткан. Без дә артист буларак без концертлар булманы, халыкты югалттык, тамашабызды югалттык. Һәм шуннан студияга утырып, төрле музыка язарга килде инде. Һәм хәзерге вакытта ла ул һагынам дигән йыр актуаль булып тора. Шуңа һәрбер кеше бұл йырда үзенең фикерен, үзенең уйларын табалар. Әлбиттә, килешмәй булмай һәм бөтә булган безнең Башкортстандың гына түгел, гомумән Россия Федерациясының танцполдарында иң яраткан, без бит инде урыс телендә әйткәндәй, медляктарның, яй бөюләрнең хиты булып торыр дигән өметтәбез. Шундай бик матур, бик ягымлы һәм инде мин беренче тапкыр ишеттем. Миңа охшаны, дөресен әйткәндә. Шуңа һине котлайм. Был 10 йыр арасында, 10 композиция арасында йырдар нисәү алынган? 1, 2, 3, 4, 5, 6 йыр. 6 йыр һәм инде 4 инструментал булса. 4 инструментал композициялар. Тагылам без ишетеп үттек бит инде, дөресен әйткәндә, ошо инструментты мин исемен дә оныттым. Хәзер мәлдә. Диджериду. Булда башкорт көйләрен уйнарга мөмкин. Мөмкин, уйнап күрсәтәм. Әйдә, рәхмәт, әлбиттә. Чөнки мондай торба менән, әлбиттә, миңа да шундай торба кирәк, дуслар. Уралым тигән халык йырын. Кашкан Уралым дип артабан дәвам иткә килә, әлбиттә. Тагыла безнең инструментлардан тыш тагыла ишү белә бер кызык кына инструмент. Әйдәгез, бұл инструментты туктатып торайык. Хәзер шылтырату кабул итәйек тә. Хәерле кичә тура эфирдә һаумыгыз. Һаумыгыз. Мин һорайм дигәнем, һаумыгыз, мин һорайм дигәнем, мөмкинме? Саксофонда уйнау буенча дәрес алырга Ришаттан, хөрмәтле Ришаттан. Әлбиттә, мөмкин. Һезнең исемегез кем була, апай? Әйдәгез, танышу итәйек. Минем исемем Гөлшат. Кайдан шылтыратасыз? Мин Өфө калаһыннан. Без һезнең телефон хандарыгызны хәзер язып алабыз тиз генә, әйбәт. Һәм эфир тамамлангандан һуң һезгә Ришат үзе шәхсән шылтыратыр. Һөйләштекме? Һөйләштек. Тагыла һорауларыгыз бармы, юкмы? Юк, анын бер ел эчендә өйрәнеп буламы, юкмы? Зур рәхмәт. Телефонда алмай торыгыз, бер елда буламы, юкмы? Бер елда ябай гына композициялар өйрәнү була саксофонда. Ул басу гына түгел, уны иң беренче өрергә өйрәнергә кирәк. Чөнки Мин үзем дә күргәнем булды, шулык саксофонистлар булганмы, шулык торбала уйнаган егетләр булганмы. Улар гел мунштукта авына тотып, гел өрәлә йөри торганнар. Өреп һәм инде ниндә дә буга үзенең профессиональ яктан киңлекләрен, даирәһен зурайтыр өчен бит инде эштәр алып баралар. Тимәк, беренче өрергә кирәк һәм инде әлбиттә адак басарга, аппликатура буенча өйрәнергә кирәк инде. Адак уны вис нитергә кирәк, ише кушарга кирәк. Шуны авыр бар. Тимәк, тын һәм инде бармактар менән эшләргә кирәк инде. Шулай һәм бер елда өйрәнеп буламы, юкмы дигән һорауга?
Өйрәнеп була, көндә уның занятияларда эшләһәк, була. Ярар, аңланык. Тагыла киттек артабан. Безнең тагыла бер инструментка тукталып үтәйек. Был нинди инструмент ул? Был инструменттың исеме калимба дип атала. Калимба. Калимба был безгә Африканан килгән. Минең дусым Мәскәүдә Африканан килтерә ошондай инструменттар. Тоже ул да борынгы инструмент һәм уның тавышы ошолай. Шундай сихри, шундай, мәсәлән, мин шундай әкияттәге булган бер аурага инеп киттем. Мөмкинме тотып карарга? Буна шундай инструмент исеме калимба. Калимба дип атала. Бул нинди халыктыкы икән? Африкадан халык. Африканан, бит. Буның аппликатураһы нисек багыла фортепианога гына охшаганмы? Юк, охшамаган бунда. Улар Африкала борынгы замандан фортепиано белмәгәннәр бит инде. Шунда тыңлап, эшләп, әллә нисек үҙенсә эшләгәннәр. Килеп сыга бит менә. Белмәйм мин бул ниндәй көйдер, чөнки миңа үземә охшаны һәм юклар алдан мин әлбәттә ошо калимбаны тотып юкларны. Чөнки безнең юкы шәп булган өчен. Шулай дип, дуслар, без инде һездән шылтыратулар көтәбез 295-92-72 барлык булган һорауларыгызды yetkерә алагыз безнең тура эфир телефондары аша. Тура эфир телефондары, Аллага шөкер, һезнең экранда язылган, кемдер сәяси бултыра, кемдер ял итеп бултыра. Уялмагыз, шылтыратыгыз, һәм инде әгәр дә шылтыратыгыз килмәй икән, безгә хәбәрдә yetkерә алагыз. Телефон һандары, WhatsApp һандары үзгәрешсез 8937-40-24-24. Языгыз, шылтыратыгыз, без инде тура эфирдә эшләйбез. Тагыла әйтеп үткәндәй, калимба, был кубыз. Һәм мин тагыла күп селек рәвештә моны Зайнидин менән һез бергә эшләгән сакта, концертлар үткәргән сакта, ниндәй генә инструментларда уйнамай торган. Һәм тагыла бер озын гына бер тагыла инструментың бар ине. Ул ниндәй булды әле ул? Ул шулык инструмент булган. Шулык инструмент был димәк бәләкәсрәк иде. Сакына бәләкәсрәк, бул икенче мастерның инструменты. Нимә һорагым килә, мин һорагым килә һиннән, кайда һинең ошо көйләреңдә, мәсәлән, гастрольдардамы, гастрольме я концертмы буламы, булмаймы дигән һорауга Бул аднала суббота көне Йөрәгем йырлай дигән заведениела була минең концертым. Ул концертта мин альбомымды күрһәтәм кешеләргә. Һәм 15 апрель була Йөрәгем йырлай дигән творческое пространство инде әйтәсе. Тимәк, шунда һине килеп тыңларга мөмкин инде. Онда килеп юкмы шундай уйдар, мәсәлән, һиннән тыш тагыла икенче артистларда алып, мәсәлән, республика буйлап гастрольләргә сыгарга? Уйдарым бар да ул, ләкин Башкортстан буйлап йөрергә һинең йырларыңны белергә тиештәр. Вот хәзер мин ул эште эшләйм, чөнки радиола ишетмәһәлләр, нисек кеше һинең концертыңа бара? Кеше белергә тиеш, ишетергә тиеш, йырларыңды йырларга, кыдыкайдарына багышларга, хагынам дигән йырды. Шуга бул йырларымды yetkәргәс халыкка, улар сыгып китермендер ул, уйлайм. Тагыла пландар буенча бул гастрольләрдән да тыш, мин беләм төрле, мәсәлән, яхшылык, изгелек эшләү буенча. Мәсәлән, мин нимәгә әйткем килә, лекарь души дигән проектта һин катнашаһаң, бул бындай һез шулык врачтарга, табибларга бушлай концерт куйһагыз. Дөрес. Мөмкин була, мәсәлән, без монда күрһәтеп үтәйек әле. Монда Ришатның лекарь души дигән проектында катнашып йөргән, хәзер плазманы күрһәтәләр, без инде
күрәтеп үтеребез. Ага. Мына ошундай видео, был инде һез Бакалы районына барып. Бакалы районының дәваханала табиптарды прям эштән алып концерт куябыз, чөнки уларның русча әйткәнчә профессиональный выгорание дигән ни бар. Шуның өчен без минең дустарым менән Башкортстанның аткарган артисты менән Рамил Бадамшин менән рәссам Раушания Бадретдинова һәм халык артисткасы Зөлфия Кудашева менән шундай концертлар буйлап йөрибез. 47 уже дәвахана үттек. 47 бер ел элек башлагайнык. Һәм 66 больница була. 66 дәваханала тимәк бушлай концерт эшләйбез. Табиптарга бұл социаль проект, олар ең башта келелер, аңламайдар бит инде. Немеге оларға концерт қоялар, адақ илап, күліп, бізге өзінің рахмәттерін білдірелер, һәм көріп бола, оларға бик ұқшай ол концерттер. Бик шәп, чөнки мен үзем карап торам, хатта монда табиптар һезнең менән куша бейеп, йырлап, күңел асып, шундай рәсем төшерәләр бисен. Шундай шәп проектта катнашагыз икән. Тагыла бунан тыш, безнең бит инде проекттар булып тора төрле. Нинди тагыла проекттарда катнашканың булды? Мен тагын беренче тапкыр музыкаль комедия ядабыз Ринат Үміткүжин менән. Без унда композитор булып музыкаль комедия куябыз. Ул инде 20 апрель. Комедия тигәс, был бер кайда театрда була. Был безнең баш драм театрда була. 20 апрель Едне Кейти ватала. Кызык кына комедия, ул инде уже 50 ел элек булган спектакльдә яңадан куябыз инде. Демәк яңыртагыз инде. Яңыртабыз. Біз тағыла, мен клипқа тоқтап өтірге тәқдим етем, шундай шәп кіна, шаян ғана, һәм бұл қарағандан hun клипті керейленіп қайтарбыз. Біздің каналда қалығыз, достар, шылтыратығыз. Ты говоришь «у», я говорю «ы». Ты говоришь «о», я говорю «э». Ты говоришь «а», я говорю «э». А почему я так говорю? Потому что башкирская. Элиф-бе. Башкирская. Элиф-бе. Ты говоришь «з», я говорю «д». Ты говоришь «с», я говорю «с». Ты говоришь «на», я говорю «на». А почему я так говорю? Потому что башкирская. Элиф-бе. Башкирская. Элиф-бе. Салям, Так, сегодня слушается дело. Кража книжки. Элиф-бе. Ошыны урдан ағылмай егіттер. Тапқандар неме урдарға. Я протестую! Да эти ребята, если бы вы... Инкем вообще? Интеде туқылдатырға үрәт. Шунан инерһәң. Бар сығып кет. Қайда урда ағылдар әлі бұлар? Можно? Қазір мүмкін. Айда өтігіз. Да. Ребята украли. Ну я-то оплатил. Оплатили, значит. Значит, дело закрыто. А то да менің башымды қаңғыртып үйрейсіңіз. Бар сығып кетіңіз.
Хайырлы сағатта, құрметті достар, ФО уақыты өдешін дауым етем. 2-95-92 72 біздің тура эфир телефоны. WhatsApp андары 2-30-24 бүгін бізді қонақта Ришат Рахимов. Әлбетте, көңілдер шулай көтеріңкі сүнке қыдық қына клипті қарап өттік бетінде. Бұл клип, мен білуінсе, бір 4-5 жылылық дүния көрді шықырлы. 3 жыл ма? 2,5 ел. Бірінші тапқыр, бұл клипті сағарғас кішілердің тойғылары несек болды? Бұл клип тұрғанда неме хөләлілер? Бұл кішілер 2 неге бөлінділер, 2 мүйішке бөлінділер. Бірі әйтелер, бұл гениал ер бит ул. Бұл балалар үшін қызық, бұл біздің әдебиетті, біздің мәдениетті көтере. Екіншілер, бұл вообще неме ол тей, әлі неме үгініп бізге үйрегендері. Олай ярамайды деп әйткендері. Башқұрттар олай айтмайды деп ма? Әйе, шулай. Демек, бұл бетінде біріншінен шундай юмористик стилде эшләнген. Бірінші, һәм башқұрт тілінің алфавиты бойынша өткерілген, һәм мына барда енді вақытты деп қысқырған орындарын кім ойлап тапты? Мен ойлап таптым, ол менің тауышы. Бір қасанда бір кішілі білмәгені оны, хедің үшін эксклюзивтір ол бүгін. 3 жылдан өткәс, әлбетте, мүмкін аны бүті кішігерлі сығарыға. Шундай клиптарды өзің, бұл бетінде Зайнидин проекті маған бірге әшілінген клип ханала. Өзің, қасан өзің клиптар, яңы клиптар түшірі башлайын? Егіхін 2 клип түшіріге болдым. Міне Хағынам деген ерға, һәм бір рус тілінде ерға. Демек, кен башқұрт тілінде гына түгіл, урыс тілінде ижат еттерге ой бар енді. Әйе, онда ойдар бар. Сүнкі менің руссала ердар бар, олар, несік, русса еткенсе гармоничны тыңлап болан оларды. Менен. Әйе. Шулық Мәскеуде оқыған сақта, Мәскеуде ненде де бұға өҙіңе шулық композиторлық бойынса, әлбетте дирижер, ул һәйбәт, мына композиция яғынан, нисек дөрес музыка яҙған сақ яҙырға өйрәндеңме, юҡмы? Әллә был һаманда күңелдән киләме? Өйрәндем дә, но күберәк күңелдән килә. Сөнки мен Мәскәүдә лә ҡалдырға ниетем бар ине, ләкин Башҡортостан мине үҙенә ҡайтарҙы һәм күп эштәр бында эшләнем и эшләп йөрөйөм. Бында күпселек шулай музыканттарҙың атаһы, әсәһе, йәйһә, ғөмүмән әйткәндә, туғандары, нәҫелендә музыканттар бар. Һеҙҙең ғаиләлә бармы шундай кешеләр? Профессиональ яҡтан музыканттар юҡ, ләкин минең әсәйем гитарала уйнай йырҙай, минең өләсәйем бальный танцы преподает. Һәм бүтән бер кемдә юҡ, музыканттар юҡ, ундай профессионал яҡтан эшләй торған. Тағыла, біз бетінде күпселек рәүештә йырҙар, музыка бетінде оркестрға тағыла қушылып, пенің ойнаған әйбірдәрің де бар, юқ түгел. Бұл енді оркестр Бишбармақ тұрғанда әйткім келі. Бұндала хен актив қатнаштың. Нишләптір эфир дауымында әйтер мекен деп көті отырам, өндәшмейін. Бұл оркестр Бишбармаққа несек келіп әлектің? Бишбармақ оркестрдің етәксі меңе шылтыраталы. Біздің саксофонист юқ болды те, әліқа юғалды. Біздің менен ойнайың ма те? Біз Васил менен таныш болғайнық. Мен айтам, ярай, келем тем, ойнайым. Ол айта, 4 сағатқа программа те. 40 произведение. Бында өйтінде партитураларды ятларға керек. Әйе, онда вис ятларға керек. Оқыған сақтар өйдің ішін көрхәті. Мен қараным да, 2 репетицияға бардым да, концертқа уже қыдық қына концерт болды онда. Хин ғыммен әйткенде өйдің артабан дауам еткен сақта, нендей инструмент мұнан алдан өзіңді көрәің? Артабан мұна өтешкен сақта. Әлі шолық мультиинструменталист деген әйбір тұрып қалғын дейін ма? Шулай тұрып қалғын деп мен ойлайым. Сүнки ол өзі ойнайлы. Бір инструментта үйренгәс, икенче инструментты мен алғанда уже әләнисектер уларның принциптарын білгәс, ойнайымдар ол, білмейім. Шуға ерлахыла келі,
спектакльдарда язарга, йырларда язарга һәм төрле инструменттарга уйнайга килә. Уйнаган сакта әйтеп үттем бит инде, иң беренче әлбиттә шул тора һинең саксофон беренче урында, һәм икенче урында гитара дип. Бұл ошондай инструменттар менен уйнап, хатта һинең мин исләйм видеоң да бар инде. Бұл инде видео башлана, мәсәлән, бер инструмент менен, икенче инструмент кушылып китә, өченче, дүртенче һәм инде бұл нисек тә буха оркестрга әйләнеп китә. Шундайрак видеолар эшләргә уйың бармы, юкмы? Чөнки бұл шундай бәлки онытылып баргандыр да стиль, әмма ләкин нишәптер күңелгә нык киреп инә торган стильләрнең бере булып тора. Әйе, ундай уйлар бар. Һин беренчеләр түгел, миңа кешеләр тыштамы күргәс, нисек күргәс әйтәләр, һинең видеоны күргәйнек, һин авылда ла төрле кастрюльдәрдә уйнаган сакта һинең видеоңды исләйбез ди. Шуңа әйттем, яра, ул жанрды онытмаска кирәк инде. Шуңа ул видеоларды тагын халырмын, тагын эшләрмен, чөнки ул халыкка кызык. Тагыла бынан тыш, музыканан тыш ниме менән шөгыльләнәң? Һәм йоганан тыш әлбәттә. Мин сак кына бер кемгә лә әйтмәенсә, еще һүрәттәр төшерәм. Әйе, мин яшь сак кына граффитист булгайным. Унда төрле современный нидәрдә һүрәттәр төшергәйнем. Хәзер әйтәм, был инде урам буйлап йөрисең дә, һәм үзеңнең моны баллончыктар менән төшергән әйберләр инде. Демәк, Өфе буйлап йөрүең инде, ярар? Юк, Өфе буйлап йөрмәнем. Мин авылда йөрдем дигән. Авылда йөрдем. Демәк, авылдашлар әгәр дә ишетә идек, менә Ришат үзе әлегә яңгыра бөтә булган серләрен асып. Хаман минең нидәр бар. Граффитилар. Әйе, граффитилар бар. Еще оят, минең әсәем садикта эшләй. Уже 20 ел садикта эшләй. И барыбер мине беләләр бит ул. И садикка иң беренче хәбәрдар киләләр. Шуга мин берәй кайда, мине берәй кайда күрһәләр, сразу шул ук вакытта минең әсәемне шылтыратканнар. Әлбәттә, авылда тиз бит инде хәбәр тарала. Йырзарың Аллага шөкер, менә шундай шәп. Уйнаган көйең дә шундай бик, һәм инде уйламаган дип әйткән инструментларда ла һин башкараң. Әлбәттә, һиңә беренче әйткем килә инде, һиңә уңышлар дип әйткем килә. Чөнки үзең тырышың, үзең шундай шәпһең, һәм тагыла нимә әйткем килә, әлбәттә. Кәләш ал дип әйткем килә. Рәхмәт, һиңә лә уны теләйем. Чөнки шундай инструментта матур итеп уйнаган егеттең бит, кәләше юк, дуслар. Әгәр дә һез безне карап утырагыз икән, мотлак рәвештә Ришатка шылтыратып, я сәхифәләрне язып, кайда бәйләнештә селтәрендәме, икенче социаль селтәрләрдә Ришатка шылтыратып, үзегезнең кызларыгызны тәкъдим итә аласыз. Шуга, әйе, әлбәттә, беренчедән һаулык, озын гомер һәм инде эшеңдә тик уңышлар теләйм. Рәхмәт, килгәнең өчен. Зур рәхмәт, сагарганың өчен. Без һине әлбәттә көтеп калабыз ошо эфирларда яңа инструменттар менән, яңа иҗади эшләрең менән һәм әлбәттә сыккас был йыр тагыла һинең менән күрешербез. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, бүген тик һезнең өчен Ришат Рәхимов булды. Без инде һезнең белән иртәгә тиклем һаулашабыз. Һаулыгыз. Һау булыгыз, дуслар.